Сер түгел, соңгы елларда тормышыбызга компьютер, электрон китаплар, гаджетлар килеп керү сәбәпле кулга алып укый торган кагаз китапларга игътибар кимеде. Кайчандыр сәгатьләр буе чират торып алган һәм өебезнең иң кадерле урында сакланган китаплар хәзер кирәксезгә чыкты. Бүген аларны кемдер мишкә яга, кемдер чүплеккә ташлый. Бәлки шуңа күрәдер дә хәзер кулланышта булган китапларны җыю өчен шәһәр урамнарында махсус җанянмалар куелды. Җәмәгать транспорты тукталышларында менә шундый урыннар булдырылды. Узган гасырда чыккан татар китапларын җыю, аларны киләчәк буыннар өчен саклап калу җәһәтеннән төбәкнең татар автономиясе быел беренче тапкыр китап бүләк итү көне уздыру инициативасы белән чыкты. Әлеге акцияны башка милли оешма җитәкчеләре дә хуплады. Предложил мой коллега новый летопись истории «День дарения книг». Китапханәгә китаплар бүләк итү акциясе шәһәребезнең бердән-бер милли китапханәсендә ел дәвамында бара икән. Анда узучы чараларга йөрүчеләр бирегә буш кул белән килмиләр. Һәр вакыт бер-ике генә булса да татар китапларын алып киләләр. Иншалла, безнең китапханәбез бит инде милли китапханә бер генә бит. Шунарга булганга күрә инде безнең милли китапханәгә төрле яктан төрле китаплар китерәләр. Менә особенно бүген әйтергә дә яхшы түгел инде, менә әниләр, әтиләр үлә дә аларның яңа китапларын, мөселман календарьлар, журналлар, газеталар элеккегеләрне даже китерделәр. 1993 елның мирасына кадәр китереп бирделәр. Алар бездә сакланалар инде архив буларак. Бүген исә Сембернең 180 еллык тарихы булган иң борынгы китапханәләрнең берсе тагын йөзләгән татар китабы белән баетылачак. Мәгариф ветераны Светлана ханым Әхмәдулова китапханәдән ерак яшәү сәбәпле бүген күтәре алган чаклысын алып килгән. Библиотеку собирали всю жизнь, она очень большая, много подписных изданий. У меня еще есть, я еще принесу, потому что очень много. Потихонечку хочется, чтобы они служили людям, чтобы люди их читали. Надо книгу держать в руках и читать, а не на экране интернета, а именно почитать, вот, смотреть ее. Иллюстрация, должна быть она живая. Бу тарихи китапханәдә танылган Акчуриннарның да гаиләт китапханәсеннән алынган 200-гә якын уникаль китап саклана. Алар арасында байтагы инглиз һәм француз телләрендәге Коръәннәр. Киләсе 2021 ел губернатор карары белән Ульяновск өлкәсендә китап елы дип игълан ителде. Шуңа күрә татар автономиясе бу уңайдан алдагы елга татар китабына кагылышлы бик күп чаралар уздыруны планга кертте. Алар арасында Татарстан язучылары белән очрашулар, борынгы татар басмалары һәм автографлы китаплар күргәзмәсен оештыруда каралган. Әлеге чараларда беренче татар басма китабы чыгуга 300 ел тулу хакында да сүз булачак. Ульяновскдан Рамис Сафин, Әхмәт Бүдәрисов, Яңа Гасыр каналы.